Олы Мише ауылы китапханәсе, Теләче информ һәм Теләче үзәкләштерелгән китапханәләр шелтәре игълан иткән «Тарихны онытмыйк» иҗади бәйгесенә тәкъдим итә. Бөек Ватан сугышы тәмамлануга 77 ел. Ләкин сугыш чоры балалары йөрәгендә сугыш калдырган яра җәрәхәтләр һаман да сыкрый әле. Йөрәк яраларыбыздан һаман да кан саркып тора дип, үзенең бала чагын искә ала Хәниф кызы Хәтимә Гасимова. 1962 елда Ислам абый белән тормыш корып, 5 бала тәрбияләп үстерәләр. 1962 елдан Олы Мише медпунктында 22 ел халыкка хезмәт куеп, лаеклы ялга чыга. Хезмәте белән бергә 5 вакыт намазын да калдырмый, Коръән укый, абыстай булып йөри. Шулай итеп, Хәтимә апа Олы Мишәнең генә түгел, бөтен тирә-якның мөхтәрәм кешесенә әйләнә. Безгә җиңү көнен якынайту өчен ачлыкта һәм салкында көнне төнгә ялгап эшләгән тыл хезмәтчәннәренә дә, шулай ук сугыштан соң җимерекләрдән илне торгызуда катнашканнарга да олы рәхмәтләребезне белдерәбез.